Қаланың физкультура хауықтыру комплексында Башқұртстанның 100 елығына көрәш ярышы болып өтті. Бұл турнирда район һәм қала мәктәптерінен 2 бала қатнашты. Шулай-ақ Белорет районы вәкилдәре дә килгәйне. Тулырак безнең һуңгы материалда. Районда көрәш милли спорт түренә айырым игътибар бүленә. Урал аръягы райондары көсле көрәшчеләр төбәге. Елына бихисап турнирдар үткәрелә. Республика йыелма командаһында ла район көрәшчеләре бар. Улар араһында Рәсәй, Башкортстан буенча чемпион титулына ия булган спортчыларны ла билдәләргә мөмкин. Шулай ук елда республика күләмендә Темәс авылы кубогына ярыш үткәрелеп тора. Мен 14 яшьтән көрәш башладым. Миңа 17 яшь. Темәс авылында башка биттәрем булган, шуңа шуятны йөрәсәм. Бөтә ярыштарда миңа кадерле исемдә калды. Көрәшмә йөрү кирәк инде. Ул зарар образ жизни. Бөтә әйтәләр арка орта дип, ысынлап та көрәшмә займасы арка ортмай. Главный займастырга. Кала һәм күп кенә авыл мәктәпләрендә һуңгы елларда милли көрәшкә айырым игътибар бүленә. Идерес, Кулсара мәктәпләрендә, каланың 2нче мәктәбендә лә түңәрәктәр эшләй башланы. Ә 2нче Эткол авылында ел һайын Азамат Тажидинов иттәлегенә көрәш ярышлары үткәрелә. Безнең авылда көрәшчеләр авылы дип йөртәләр. Хәзерге вакытта безнең мәктәптә 30-га якын бала милли көрәш белән шөгыльләнә. Миңа балалар 2нче класс балалары килә нидән шөгыльләнергә. Уларга гыйдәттә 8-9 яшь шөгыльләнә башлайлар. Тәүдә әлбәттә уларның килгән кая көрәштә башламайбыз. Безнең мәктәптән быелгы елда Стәлтамакка барып кайттылар. 2 көрәшче, 2 Якупов агалык усталар. Берәү чемпион булды. Мөхәммәд Якупов, икенчесе бәләкәсе 2нче орынды алды. Был көрәш ярышы Башкортстанның 100 еллыгы һәм Рәсәй күләмендә үткән турнирга команда туплау өчен оештырылгайны. Һәр катнашучы үз авырлыгында яхшы һөҗүмтәләр күрһәтеп, гадел баһа алды. Республика кимәленә бик күп яңа исемдәр күтәрелде. Ярыш һөҗүмтәләре буенча еңү хуҗаларда калды. Раушания Рахимова, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар.